халкыбызның авыз тел иҗады, уның күңел рухи байлыктары менән яшь буынды тәрбияләр, өметләндерер, дәртләндерер, тылсымлы сүзләр тапкан һәм фидакар эшләгән укытучыларга киләсәктә лә иҗади уңышлар һәр вакытта юлдаш булсын. Безнең ихлас әзерләгән тапшыруыбыз, рәхмәт сүзләребез һезгә артабан да иҗат итәргә тылсым көче бирһен ине. Бөтә укытучыларга, балаларның йыр, бейеү, фольклор, драма түгәрәктәге итәкчеләренә безнең бүләгебез Кәкүк сәйе бию.